Кешке 9-ші арты эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш һәм болашақ темалар хақында қысқаша. Татарстанның уникаль культуралары һәм шаһкатлыш техника. Яңалыкны күрә белергә кирәк, икертергә тырышырга кирәк. Татарстанда 40 көне бәйрәмендә Нияз Рахман булып кайтты. Ни өчен Казан кунакларын тепловизор жайланмасы белән каршы алалар? Безгә кеше тәненең температурасын күрсәтергә рөхсәт бирә. Руслан Сыдинов шул хакта. 30 градус эсседә сусыз интегәләр. Вообще без воды. Үзебезнең запасы белән яшәдек. Казан яны бистәләрендә корылык чорында ничек яшиләр Гөлназ Сәйфетдинова күрде. Бургалаклар заводы цехында чыгарылыш бәйрәме. Пайгамышта керәм, аннары вертолетный заводында эшләргә җыенам. Вертолетлар классын тәмамлаучылар алга таба нинди планнар кора? Айзер Шаймардан. Казан су буендагы мәйдан ул футбол гына түгел, ә музыка үзәгедә. Татарымызда яңгыры Казанда, ләкин минем теләгем ул тагын да күбрәк яңгыраса иде. Җанатарлар мәйданында чыгыш ясаучы җырчылар белән Илдар Тафилин аралашып кайтты. Бүгіннәрдә Лойыш районында агросанәгать тормағы үз мөмкинлекләрен күрсәтә. Ел сайын уздырылучы 40 көне Россияның 21 төбәгеннән 152 компанияны җәлеп итә. Хәтта чит илләрдән дә бар. Алдынгы һәм акыллы техника, заманча культуралар, төрле юнәлештәге отышлы яңа технологияләр булар бер майданда. Алар белән танышырга Рөстәм Миңханов та килде. Президентны нәрсә белән шаккаттырдылар? Зур мөмкинлекләрне исә Нияз Рахман да күреп кайтты. Агроном Марсел Ахмаджанов президентка үзләре үстергән көзге бодайны тәкъдим итәргә җыена. Гадәттә ул махсус кушылмалар ярдәмендә шаулап торган. Менә монда кулландык стимулятор роста. Менә күреп торам, менә монда жилой стимулятор роста. Сирәгерәк. Монда стимулятор роста бар. Корабыдай үстерә, ул киресенчә ашламаны алыштырырга булышлык итә дип белгәч. Органик ашлама урынына менә шундый сидеральный культуралар үстереп, башта сидеральный культура күбрәк күләмдә сухой вещества дип әйтәбез без аны. Шунда бире, аннан соң туфракның үзлек туфракның флорасын, микрофлорасын башта яхшырта. 40 көнендә күргәзмәне Татарстан президенты да карады, чөнки монда яңалыкны һәр адым сайын табарга була. Без глютеновый хлеб. Значит, ее можно было за хорошую цену продавать сразу. Вот целая проблема без глютена. Скорее всего, из крупы надо варить хлеб. Она питала такие вкусовые качества добавлять. Рустам Миниханов, Илан Берлекте, Ментимир Шаймиев, Марат Ахметов, Хам Кыркыны кунагы, Росагролизина, Иштекшисе, Валерий Назаров та килгән. Россия күләм узучалыгы ярминкәләр майданы ныклы килешүләр нигезендә тормышка ашырылады чарада катнашучылар. День поля. Это все самые современные технологические решения и в растениеводстве, и животноводстве, и те вопросы, связанные с лабораторным анализом, внесениями. Мы с Рустам Нургалиевичем подписали соглашение. Узган елның муайында Рустам Миңханов белән килешү төзелгән иде. Хәзер инде нәтиҗәләр ясап шуны әйтергә мөмкин. Татарстанда барлыгы 3000 ярым техника, 77 мең баш нәселле мал туар, 270 мең хайван тоту урыны төзелде. Россиянең 21 төбәге һәм 152 компания үз мөмкинлекләрен тәкъдим итә. Бу сөтчелек тармагы, кыр эшләр агрегатлары, комбайн һәм тракторлар, араларында Венгрия белән якын дус Белоруссия да бар. 40 көн уңайыннан оештырылган күргәзмәдә техниканы читтән карап кына түгел, ә хәтта үзең утырып йөреп тә сыный аласың. Менә без хәзерге вакытта әлеге кечкенә белорус тракторы янашасында һәм инде кечкенә генә тест-драйв уздырачакбыз. Авыл җирлегендә төрле тонау эшләрендә тормау һәм инде кичәдә укытканда һичшиксез ярдәмче булырга мөмкин. Кичкенә генә булса да бу шәхси хуҗалыклар өчен менә дигән ярдәмче дип әйтергә була. 40 көндә катнашучылар биредә яңалыкка һәр ел урын барды. Яңалыкны күрә белергә кирәк, икертергә тырышырга кирәк. Ә бөтенчә яшәп булмый. Бүген көндә үзегез күрәсез, төрле проблемалар бар. Сөт ипи хакларында җирешкәртү буенча алып барабыз. Шулай ук менә ул мәсьәләдә кызыл сөт компанияләр таптык. Шул препаратлар ягыннан да
шкарту техникасы ағынанда. Күргәзмә әлі иртегеді ішлейшек, береді ауыл құжалығы ішченнегі тормағына бағышланған түгерек үстелдер ұзашақ. 40 күні әне шулай Татарстанда келесі еліні бүгін нәні қойғыртырға ердем еті. Лайыш районынан Нияз Рахман, Андрей Сентальцев, Яңы ғасыр каналы. Ватан алдындағы қозанышлары үшін юғары бөлек Владимир Путин Мәскеу Кремлінде түрлі өлкелерді қозанышларға ие болған 30 кішіге дәулет бөлекләрі тапшырды. Үшісі Татарстан білен бәйлейсіннәр. Нефтехимия ветераны Түбенкамы Нефтехим компаниясында ұзақ еллар инженер-технолог болып үшіләген Надежда Шабалина дұстық орден алды. Әспортшы КамАЗ Автоспорт директоры Владимир Чагин һәм Қозанның мақтаулы гражданина Россия Теннис Федерациясы президенті Шамиль Торпищев Ватан алдындағы қозанышлары үшін 3-ші дәрежедегі орденына лайық булдылар. Герхард Шредер Қозанда өзін үйіндегі кебі хис еткен Германияның әлкеге канцлері Татарстан башқаласына Германия Күне Корея ойындарын қорыға келген еді. Оның ойын нәтижесінен тәсілдерін Рүстем Минихановның инстаграмындағы фотоларда да көруге мүмкін. Герхард Шредеріні Қозандағы өзгеріш һәм чемпионатны ұйыштыру дәрежесі тоң қалдырған. Соңғы тапқыр береді ол Түбен Саксония премьер-министрі вазифасында 1995 жылда оқ болған еді. Бұл ылы аңа һәм қаләшіне Құл Шәриф мәшетін Благовещение шіркәуін көрсеттілер. Республика президенті Қозандағы түзіліш спорт инфраструктурасы турында да сөйлей. Қонақлар бізге қабат келіп Татарстанның естелікті орындарын қорғауға тілек білдіріп қайтып кеткен. Германия жилма командасы Россияға рахмет айткан кешегі ойыннан соң команданың манбуғат қызметі мүрежіғат ясый. Хүрметлі жанатарлар, сіздің кібік өк біздің де кейфіміз түшті. Біз бұл ярышқа шоқты план құрған едік. Германияда да стадионларда да сіздің рухи күш беріп тұруыңыз әлі қоян сезіліп тұрды. Рио-де-Жанейрда біз бірге бейрем еткен едік. Бұл жолы күндешіміз жақсырақ болып шықты. Россияға қонақшылық үшін рахметімізді білдіреміз дейді әлігі мүрежіғатта. Мексика вәкілдері корейлеріні құлларында көтеріп ері. Азия футболшылары Қозанда ұзған ойында Германия командасын тормар еткеннен соң Мексика жиылмасы финалының 8-ден 1 үлішіне шығы алды. Герше олар Екатеринбургта 0-ге 3 есебі білен шведларға ұттырған болса да. Ойын тамамануға Мексиканың бәхітлі жанатарлары Корей кішісін көпке шея башлай. Бұл Германияны жеңіп Мексикаға мүмкіндік берген үшін ішлене. Ғажайып көрініш футбол фанаты үшін де күтілмеген болар. Қозан аэропортында һәр килгән қунақны әне күздігі оша тикшіріп кіртәләр деп әйтерге мүмкін. Футбол бойынша дүния чемпионаты барышында Россия территориясына юғышлы ауруларына кертмей қолдыру мақсатынан идара енді 3-ші отына күшейтілген режимда ішілі. Пассажирларының һәрбірсін тепловизор жайламасы ярдәмендә уздыралар. Бүгін аэропортта журналистларына Роспотребнадзор идарәсенең санитар карантин контроль пункты эшчәнлеге белән таныштырдылар. Анда хәбәрчебез Руслан Хуснутдинов та булып кайтты. Экране появится увеличение температуры. Қозан аэропортына келген пассажирларына тепловизор жайланмасы белән қоршы алалар. Техника йығышлы аурулар белән килүчеләрне ашықларға ярдәм итә. Кешенең тән температурасы югары булган шырақта ул тепловизорда кызыл төсләр белән шағыла. Андыйларны аэропортта ук туктатырға мәҗбүр булалар. 38-дән 39-га якын булса температура, без шул кеше белән аңламага киләбез. Сұрашабыз, білешабыз, нәрседен көтерілді температурамызды. Мына шул уақыттан енді бірер жаман ауруға ойлауыз болса, біз аны больницаға жіберәміз. Табиблар больницада тексеріп, бізге ол диагнозына дұрысмен, дұрыс түгел екенін көрсетеді. Биылғына температурасы жоғары болған 30 кішіні аэропорттан ашығыс жерден машинасында хастаханаға ұзатқандар, анда олардың тәжірибелі білгіштер қарай. Бәхетке қорқыныш жығышлы ауру диагнозы біреуге де қойылмай. Қазан тепловизор жайланмасы 2010 жылдан берілі пайдаланыла алар барлығы 7. Қазіргі уақытта барысы да түзі һәм камил ішлей алар, ел сайын тексеру ұзып тұралар. Бүгінде Роспотребнадзор қызметкерлеріне йығышлы ауырлы кішілер ұшырамады. Әмі футбол бойынша дүние чемпионаты барышында ұяулықны юғалтырға ярамай, бигрәк тә Ирак шетелдерден мінгіләген туристлар келгенде. Бүгін күнде біздің федеральный служба, Мәскеуде орналасқан федеральный служба 10 күннен 10 күнге жаңартып тұра міне шушы ауруларның статистикасын енді есімлігін. Шуның бойынша ішлейбіз. Аэропортта күшейтілген режим футбол бойынша дүния чемпионаты тәмамланғанышы сақланашақ. Руслан Сындинов, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы.
Мундиаль темасын соңыра қобат давам итербе, соларда су яңғырдан соңына бұла әжей башланғашы, Қозан яна бістелері суға сусы салмычы, яңа Вишневкада ешевшілер ел сайын шундай проблема білен шырашудан тәмәм тұйған. Жауаплы ұйышмаларға енді 2008 илден бірлі хотлар язалар. Водоканал ұйышмасында есе проблемаға бісте халқының өз ғайбы бар дилер. Не ішін? Суға сусаған халық янында Гүлна Сайфеддинова болып қайтты. Жей башлана, әзірекен температура 15 градустан соң, уже күнді су йоқ. Біз жиябыз түнне. Бұл соңғы вақытта дәрі түнне дәбір 4 түн су болмады. Біз вообще біз вады. Құрылық сезоны аларда шулай башлана. Башта су түннәрін ғына келә, соғытларына ертенгі іште тұрып тұтыралар. Әтіташ бірәр атына болмағанда кез ұтыруда болышмай. Мұнша яқмайлар яшілшеге сипмейлер, әмі қонақларыны кері бормайлар. Бочкалары темірден вид. Олар енді сап-сары уже сулар. Вот шул сап-сары сулар білен, мен қонақларына ендірдім. Просто меня шул мне Қазан үшін, меня просто обидно. Шунды матур шәһәр, а мына шулай. Біз бит әле қоя тұрмайбыз бит. Мына хәзір туғанлар Биектауға кеттілер. Шәһәрдә су юк, Биектауда анда бар су. Проблеманы шишмәсәләр дә беләләр икән. Салмыш урамнарында, мәсәлән, без бүген шушындай су машиналарын эшләттек. Водоканал ишмасыннан халыкка ярдәмгә 5 тонна су сыйдырышлы шушындай 3 транспорт җибәрелгән. Ташыдык. Менә миңа авырны ярамый. Ирем инвалидностьта. Ташырга ярамый безгә. Ну нишләтергә? Менә Аллага шөкер, яңгыр яуды. Менә ниләрне, менә карагыз. Бөтен нәрсә вот свеклымында үсә, ни уже кибе башлады. Су яңгырдан соң булып ала да, аннары тукты яңа Вишневканың үстәге урамнарында яшәүчеләр түбән іштағыларға қызығып қарай. Салмышыда да шулық хәл. 200-ләп йорт сусыз қалған. Һәр икенчесендә диярлек су жию жайланмалары урнаштырылған. Нам приходится раз. Оларны түләп тутырырға туры килә. 2 көн сайын су машинасы чакыртабыз. Түнле су булғанда бер ат тутырып кала алабыз. Ә машина чакыртканда аена өстәмә 7-8 мең сум акча китә. Шуңа күрә бакчада яшәшә дә үстермибез. Водоканал ишмасына да депутатларга да мөрәҗәгать итәләр инде 2008 елдан бирле. Алар әйтәләр, что менә трубаларны надо алмаштырырга. Безнең трубалары бәләкәй имеш монда. Водоканалда бу проблема килеп чыгуда яшәүчеләрнең үз гаебе дә бар диләр, җавапналар язмашагына бирде. Бистәдә су үткәргеч торбаларны яшәүчеләр үз белдеге белән сузган бернинди проектсыз. Торбалар тирәнгә урнаштырылмаган, шуңа да кышын аларда су ката, авариялар була. Бөтен озынлык буенча торба үткәргечләр тарая торган урыннар да бар. Югарыдагы урамнарга су килер өчен басым җитмей. Водоканалда белдерүләренчә магистраль челтәрләргә законсыз туташучылар бар. Бу да су басымы кимүгә китерә. Әлеге мәсьәләне хәл итү өчен Фулчик урамыннан Салмыш ибистәсенең үзәк урамына кадәр су үткәргеч төзү планлаштырыла. Әммә кайчан вакыты тәгаенләнми. Гөлнәс Сәйфетдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, салдагы минутларда. Қазан су буендагы мәйдан ул футбол гына түгел, ә музыка үзәгедә. Татарымызда яңгыры Қазанда, ләкин минем теләгем ул тагы да күбрәк яңгыраса иде. Җанатарлар мәйданында чыгыш ясаучы җырчылар белән Илдар Тафилин аралашып кайтты. Зоопаркта яшәүче хайваннар кызуны ничек кичерә? Кеше кечкенәдән ала жүргән хайванны кичкене нишәргә тиеш соң? Оларның күн күрешен Шулпан Касымов күзәтте. Татарстанда мәдәни мирас булып саналучы һәйкәлләрне саклау буенча комитет төзелде. Аның рәисе Иван Гущин. Бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов яңа комитет җитәкчесен билгеләп кую турында буйрыкны имзалаган. Гущин Иван Николаевичны мәдәни мирас объектларын саклау буенча Татарстан Республикасы комитеты рәисе итеп билгеләп куярга диде президент кул куйган документта. Туган тел мәсьәләсе буенча тагын бер яңалык. Россиянең мәгърифәт министрлыгы төбәкләрдәге мәгариф министрлыкларына туган телне укыту планнарының якынча вариантларын җибәргән. Бу исә урыннардагы фикерне белү һәм тәкъдимнәр алу өчен эшләнә диләр. Әлеге мәгълүмат бүген билгеле булды. Яңа план проекты буенча туган телне укыту нибары 1 сәгатькә генә калырга мөмкин. Ә менә тагын бер чит теленең мәҗбүри итеп кертелүе дә ихтимал. Бүген министрлар кабинетында узган брифинг вакытында журналистлар бу мәсьәләгә карата Казан Кремленең фикере белән кызыксынды. Хәзерге вакытка ул обсуждение чарасында гана. Әле билгеле түгел ничек булачагын. ЛДПР лидеры Владимир Жириновский кабат Татарстан турында фикерен белдерде. Гадәттә ул безнең республикага һәм халкына карата салкын мөнәсәбәттә. Шыңгыз исемле егеткә биргән интервьюсында да ул үз фикерләренә тугры калган. Я сторонник того, чтобы у нас в названии территории не было бы национальных признаков. Вот Петр I создал губернии. Была Казанская губерния. Это советская власть ввела понятие Татарстан.
Если будут национальные названия, это будет в будущем путь к сепаратизму. Я считаю, что будущее человечества, это чтобы мы все перемешались. Серьезно? Да. Чтобы был один народ. Вот все бы жили бы один народ. Не надо никакой национальности, вера, это язык. Мы придем все к какому-то общему языку. Когда смешанные браки, это самое лучшее решение национального вопроса. Как обособленно, вот только наш народ, там не надо никого приводить, только так это только будет вести к обособленности, это не надо. Поэтому очень хорошо, если бы вот, все бы женились бы на представителях других народов. Друг на друге перемешивались. Да. Ну а не будет, так сказать, сопротивление между друг другом, что одна семья... Ну, то есть, вот вы как к этому отнесетесь, там будет полностью татарская семья? Да, ради бога. То есть, вы только прям... положительно. Положительно, и все. Я буду только рад. Это никакой проблемы нет, абсолютно. Вертолет заводы цехында шығарылыш тонтанасы Қазанның вертолет сыныфларын тамамлаушылары бүгін аттестат алды. Барлығы 53 оқушылар соңғы 2 йылда математика, физика дәрістерін бошқа ешташларынан көбірек оқыған, хайым Қазан вертолет заводы үшін көзеті алған. Оғы таба әліге оқушылар нинди планлар құра, Өзір Шаймарданов шулқақты. Мәктәптә дәресләрендә түгел, ә нәкъ менә вертолет заводы цехында уза чыгарыш укучылары тантанасы һәм бу урын аеруча символик мәгънәгә ия, чөнки менә шушы боргалакны буяп һавага җибәргән сыман бүген вертолет классын тәмамлаучыларны да олы юлга озаттылар. Нәкъ Менә ул 53 укучылар 9-нчы тәмамлауга вертолет сыйныфына укырга кергән һәм соңгы 2 елда физика, математиканы тирәнтен үзләштергән. Казан вертолет заводы цехларында өйрәнүләр дә узалар. Рычаг управления. Родион Ибрагимов өчүче булырга хыялланмаса да, менә бу вертолеттагы һәр төймәнең нәрсә аңлатканын яхшы белә. 18 яшы гына тулса да, хәзер хыялы инженер булып. Так вот получилось, сложилась так жизнь. Вертолет сыныфына махсус бармаган идем, әтиянием дә бу завод белән бәйләнештә түгел, ләкин хәзер шул юлдан китәргә уйлыйм. Вертолет төзү аның өчү механизмын белү, егет эше генә түгел, аттестат алучылар арасында кызлар да бар. Мин мәктәпне бетергәч, кайга башта керәм, аннары вертолетный заводда эшләргә җыенам. Үз киләчәген алар инде бүгеннән күрә дияргә мөмкин. Вертолет сыйныфларын булдыру тәкъдиме белән завод 2009 елда чыккан. Башта 8-нче гимназияда, аннан 54-нче мәктәптә махсус сыйныф ачыла. Практика работы со школами показывает, что именно в формате нашего взаимодействия или формате... Мәктәпләр белән эшләү тәҗрибәсе яхшы кадрлар әзерләп булуын күрсәтә. Бүген аттестат алган 53 укучының 13-е Казан авиация институтына укырга керәчәк. Аның тормышларын безнең заводта эшләүдә күрә. Булачак инженерлар нечкә күңелле дә булып чыкты. Чыгарылыш кичәсендә алар биеде дә, җырлады да. Айза Шаймарданов, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Чемпионат темасына кабат әйләнеп кайтабыз. Франция Аргентина уенына килгән яһудләр Казанда шабат уздыра алачак. Моның хакында бүген Татарстанның баш рабины Ицхак Гарели хәбәр итте. Исегезгә төшерәбез, уен шимбә көнне уза һәм ул яһудләр өчен бәйрәм көн белән туры килә. Матчны карарга дөньяның төрле почмакларыннан күп санлы кунак җыелачак. Әйтик, чемпионатка дип Израильдән генә Россиягә 15 меңләп җанатар килгән. Бәйрәмне барлык кануннарына туры китереп уздыру өчен Казанда тиешле шартлар да тудырылачак. Люди, которые были здесь, и из Израиля, которые они все, даже можно сказать, в шоке от того, что они видели здесь в хорошем плане. Бездә булган кунаклар шок катулары турында әйтә. Барсына да кунакчылык күрсәтергә әзербез. Ачык йөз, киң күңел гарантияләнгән. Аларны эсселе куркытмый, кыш бабай һәм кар кызы елга буендагы резиденцияләрендә кунакларны кышын гына түгел, җәен дә кабул итәргә әзер. Җәй уртасында кунакка килеп алар бүген футбол буенча дөнья чемпионатының матбугат үзәгендә журналистларны шок каттырды. Кышкы тылсымчы һәм башка әкият геройлары журналистлар һәм волонтерлар белән бергә әйлән-бәйлән уйнады, җырладылар, милли биюләр дә башкардылар. Барысында туннан һәм җылы костюмнардан. Күрәсең, кыш бабай әребетә диюләре бик үк дөреслеккә туры килми. Кара кышларга хәзер Шерек күлдә күңелсез булмайча калар янына кызыл балыклар җибәрелде. Япония карпларын күлгә җибәрү мизгелләрен интернет челтәренә дә урнаштырганнар. Әлеге балыклар декоратив санала яисә янәсе күлне бизиләр. Мондый балыкларны гадәттә үйдәге аквариумнарда һәм шитил сулыкларында гына күреп була иде. Кызыл карпларга чиста, үтә күренмәле су кирәк. Алар Шерек күлдә ничек яшәп китер, анысын инде вакыт күрсәтер.
Қызмасыннар үшін оларға туңдырма білен бұз кесеклері ошаталары күн қызу тұрғанлықтан Қазан зоопаркында хайвандарының хәтті менюсын өзгерткенлер. Сұры аюға хәтті қон басымын, хәм юрек үшченлігін күйлі тұрған дару да бере баштайлар. Россияда есе ғыммен қолыққа кешке яқта зоопаркларға келмеске тәғдім етелер. Хайвандар бұлайда әлсіреген бұла. Оғайу инде 20 жыл ғымырын зоопаркта өткәрі қызып жайларыны 2 дистейл көріге тұры келсе де көнеге алмай екен. Мұнды шілледе оңа балықны да итінде туңдырып берелер. Уақыт-уақыт бұз кесеклерді әліге туңдырмай арата бір ошағында 5-6 стаканы елап қоя. Ләкен әлігі татлы сыйны еш берге ярамай. Оғайының рационына балық майы да кіртәбіз, шынки біздің кенгіліклерді оларға май кислоталары жетмей. Зоопаркта яшаушы хайуаннар жайгы шілләні өз қуышларында өткәруіні құлайырақ көрәді қызметкерлер. Кішілер янына далар, кеш еткеш, қияш сүрілгеш кіне шыға. Әлгі маш есімлі айу да қызу күнлерінің бассейнда өткерге әрата. Су қиынып шыққаннан соң ол ұшық орында ята, қияш байығанша орнынан қозғалмасқа мүмкін. У любого медведя есть бассейн. Қар айының шетілігінде суды тұрылған бассейнлер бар. Оқ айыныкында хатта ішеу. Олардың суын еш алыштырабыз. Ең ұлы айуға 38 яш. Ол Қазірбек ермей, қан басымы да тұрықсыз, ерегі де күшсіз де қызметкерлер. Кіші кішкейлі ала жүрген хайван мәскін нешерге тиісті ма? Оның біттілі жоқ. Бірігізәлі мен асу, бірігізәлі бассейнға су. Жоқ бет. Ну, жалко, жаркайым. Мне жаркайым, тем более жарко. Елінің қойбір түбәкілерінде де хайуанларыны өзге режимға көшіргенлер. Жетекшілік қойбір зоопаркларға кешке яқта келмеуіні сұрай. Шынки ісі де әлсіреп орған жәнліклер ішке қоранғы шетлікті ятуыны істін көре. Шылпан Қасымова, Рамзил Ғарипов, Яңа ғасыр каналы. Футбол майданы бүгін музыка өзегіне өрілді. Қазанның жанатарлар майданында Волга-Волга фестивалі бара. Еділ бойы төбәкләре арасындағы мұндай ижады бәйге үшінші топыр ұйыштырыла. Футбол бойынша дүния чемпионаты қысаларында ол бірінші топыр өте. Онда Волга-Волга, Братья Грим, Родина һәм башқа түркімлерді шығыш жасай. Жанатарлар фестивалі сәхнесінде тотар тілінде де жырлар яңғырады. Футболлы һәм музыкал фестивальде Ильдар Сафилин болып қайтты. Озансу елғасы яр бойында үзіншәлікілі стилде татарша жер ішетілі жанатарлар мейдандағы сәхнеде Радиф Кашапов шығыш ясай. Музыкал активист, журналист футбол ойынларына да битараф түгел. Башқа шараларда да шығыш ясарға тура келеді. Келген қунақларға татарша жерлеріні көбірек ішеттіресі келе. Біз татар шахары боларақ, хам бізде 70-шер артистлар болсайын де, алар барысы да мұнда шығыш ясаса. Чүнкі ғымен чемпионат вақытында еді біз. Бағында ойнаған барда келменде де, емі? Чүнкі татарымызды яңғыры қазанда, де, кемінім тілегім ұлта, ұнда көбірек яңғырасай. Волга-Волга деп аталышы ашық музыкаль фестиваль үшінші тапқыр өте. Мұнда Татарстан һәм Еділ бойы түбәкләрінен яшлер рок түркімлері келген. Олар арасында Волга-Волга, Братья Грим анимация түркімлері бар. Қатнашушылар үшін бұл шара ике лете бейрем. Люди приходят для того, чтобы посмотреть на любимую команду, посмотреть на... Кішілер мұнда яраткан командаларына рухи күш беріп тұрырға келе матур футбол қарайлар. Әбіз үш жиратыбызда шараны жанлы музыка білен тоғында енлендірерге тұрышабыз. Яшлар сәхнеде өздерінің сәләтлерін көрсете. Вообще в Казани все сделали очень красиво. Қазанда бұл майданға жайып дәрежеде ясалған мен футбол чемпионаты ұзатырған барлық шахарларда дейерлік болдым. Мұнда барсы да юғары ескеткеш. Бразилиядан келген фанатлар күшлі жан атушығына түгіл ұста бейуші де екен, сәхнедегі жырларына тыңылап, өздері де қошылып бей. Бұл ғымырда ұнатылмасылық воқиға де шетел қонағы. Бұл ескеткіш байрам хам қар уақыт бір тоқтаусыз дауам ете футболына түгіл, бірсіннен бірсі өзіншелікті әхәңлі жырлар яңғырай, ешлер сәләтлі ә шахар бек матур. Әлгі майданда екі түрлі жанатарларыны көрерге мүмкін. Аның бірсі спорт яратушылар болса, екіншісі музыкаға мүкіппен күшілер. Ләкін олардың барсында бір нәрсе бірләштіре ол зор футбол. Күндіздерін әлігі зор сәхнеде түрлі түркінлер башқаруында жер бүйлер яңғыраптырса, кешілерін Россияның түрлі шәһәрлеріндегі футбол ойынлары трансляцияны. Әм әлігі зор футбол байрамы тағын екі атына дәвам етешек. Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Бүгінгі мен шундай хабарлар еді. Оңышлар сізге. Девчонки, а вы 3+2 уже смотрели? Говорят, забавный. Ну, Ленка, тебе лишь бы кино смотреть. Кино вас и там сам себя не запустит. А ну, работать пошли. Да запустим. А потом вместе посмотрим. Казань Оргсинтез. Сила традиций.
Мы тщательно проверяем аккумуляторы АКОМ. 46 контрольных проверок. Высокие пусковые токи, соответствие всем техническим характеристикам, отсутствие внутренних дефектов. Все для того, чтобы машина заводилась всегда и при любых условиях. АКОМ. Гарантия 36 месяцев. В Белке суперакция! Неделя улетных цен. Скидки на все шубы до 70%. Дешевле не бывает. Белка. Татарстан 7. Булгар радиосы тәкъдим итә. 30 август пирамида. Булгар радиосының бәйрәм концерты. Татар эстрадасының популяр җырчылары бер сәхнәдә. Баштана 18 сәгатьтә. Татар эстрадасының гипераншлаг җыючы артистлары филармония сәхнәсендә. Салават Фатхетдинов, Айдар Галимов, Гүзәл Уразова, Фирдус Тямаев, Илсия Бадретдинова, Әнвәр Нургалиев, Рифат Зарипов, Илмира Сулейманова, Зинира Хәмризат Рамазановлар, Донир Сабиров, Резида Шарафиева, Нәфкать Нигъмәтуллин. 8 июль филармония. Ойнар хитларны Болгар радиосында тыңлагыз. Болгар радиосы. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан шкаф күп теләсәгез, Даниэль Мастер шушы теләкне чыгарыш урында ярдәм итәчәк. Июнь аенда 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Даниэль Мастер, Казан, Востаниурам 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта. Бөгелмә, Бауглас, Нахайда болотлы, ләкин яумчымсыз, температура 27 градусыла. Төньяк-көнчыгышта түбән Камахтаны Шалабугада сүрән көн көтелә. 27 градус. Төньякта Минзеле, Эгерже Менделеевскада яумчымнар булмый. 26 градусыла. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта яумчымсыз һәм кызу булачак. 26 градус. Көньяк-көнбатышта Болгар, Бош, Үпрәледә кояшлы, яумчымнар көтелми. 27 градус. Үзәктә чистай нурлы тоқ субайда синоптиклар болытлы көн вәгъдә итә. 27 градуска кадәр җылы булачак. Алдагы көннәрдә дә һава торышында үзгәрешләр көтелми. Башкалабыз Казанда кояшлы, яумышлар көтелми. Температура 26 градустан 28 градуска кадәр җылы. Төньяктан талгын җил. Атмосфера басымы төркемеш багынасының 753 мм-ын тәшкил итә. Һаваның шаулаштырма шатымлылыгы 41%. Магнит дулкыны көтелә, сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Әлегә менә шулар, сезне һава торышы белән Альбина Шхабова таныштырды. Эфирләрегез һәрчак күтәренке булсын, сау булыгыз.